Менә халкыбыз ничек кабул итә минем видеоны, мәсәлән. Шулай мин дәвам итәм, мәсәлән. Ни таджик кафелар, таджик кафе түгел инде, ашханалар. Әйе, чайхана хакында мин сөйләгән идем. Көнләшеп алардан. Бездә көнләшеп, кызганып дип инде шулай безнең. Без инде өйрәндек шул жәлләп дип әйтәбез инде. Хатта шул сүзне кулланабыз. Шунда барып утырасың, иркенләп теләгәнеңне ашыйсың, иркенләп утырасың. Алар безнең татар халкының санын бер яктан булса, икенче ягыннан таҗик халкының санын китерсәң, алар инде бар микән 10%. Минемчә, монда 250 мең татар, мәсәлән. 25 мең таҗик, минемчә, юк. 10 мең бар микән? Бер 5 мең бардыр, бәлки, күп булса, иң күп булса. Шунда да аларның ашханалары күп, мәсәлән. Хаман шул ашхана димәйді. Әйе, шул не, чайхана. Аларда иркенләп утыра кеше, күңеләшеп, ичимлек юк, хәмер ичимлекләр анда юк, сатылмыйлар. Безнең булды. Элек мин шәһәрнең иске төбәгендә базарны атнасыян язып йөридем газеттә. Шунда бар иде ресторан дәрәҗәсендә бер шундый татар ашлары дигән йорт бар иде. Ул бара-бара юкка чыкты. Соңыдан тагы. О, привет, привет. Типа фотку так идёт. Да, видео снимаю. Инде тагы булды Дом татарской кулинарии дип. Ул тик вакытында 90-нчы еллар башындамы, 80-нчы елның ахырында, 80-нчы елларның ахырында булды. Халык бик аны яратты. Төрле милләт кешеләре анда барды. Хатта чөнки ул вакытта анда ышанмасыз, сәбәбе итле ризыклар киң күләмендә тәкъдим итәләр. Сез сорарсыз, аник, мәсәлән, урыс ашханасына йөрмәделәр дип. Анда буладыр, мәсәлән, шул котлет ясыйлар, мәсәлән, анда котлет бер өлеше генә ит. Мин әле университетта укыган чакта ашханада, университет ашханаларында хатта ит күрмидерим. Ашта күрәдерим, шул котлетта бераз гына теге сухари кушкан, панировочный дигән, шул белән бутап куйган, хатта күрәдерим. Тагы нәрсә анда булды. Тик заводта гына бераз тавык итен күрәдерим. Шул безнең Татарстанда да шушы әйткән чорда 80-нчы еллар ахырында, 90-нчы еллар башында, мәсәлән, бик шундый катлаулы мизгел булды. Кытлык диләрме? Хатта җитмидер ит, татар ашханасында итсез торып булмый. Шуңа күрә халык тырышадыр, шул татар рестораны да бар, шулда Дом татарской кулинарии. Шунда татар ашлары йортымы, татар ашларымы нәрсә дип атаган әле. Шул әле бераз эшләп бара инде, ул ашханага әверелде дә, анда хатта теге туйлар уздыралар, нәрсә тагы садака уздырган булалар. Шундый рәвештә бер нәрсә була инде анда. Алар шул 3 ашханадан берсе калды дисә дә була. Шулай дисә була. Шул 250 мең татарга бер ничә инде, берничә мең таджик халкы, аларның әллә ничә ашханалары бар. Шунда
базарда кіріп ашыйлар. Анда инде мен әйтәсем килә. Бар инде таҗиклардан башка бүтән милләт кешеләре, әмма күбесенчә үзләре алар шунда. Менә мин баш ватып йөрим. Ул безнең шәһәрдә татар ашлары шундый йортлар бер генә, алар имеш файда китермәй дип, алар чөнки татар ашлары йортында килешми хәмер эчемлекләр кулланырга. Хатта мен ишеттем, bir 20-25 ел элекме Мәскәүдә татар ашлары йорты ачарга уйлаганнар, әмма ул теге файдасы килмәгәч, үзләре бурычка бата башлагач, хатта дин әһелләренә сорау биргәннәр, рөхсәт гафу итегез, менә хәзрәтләр буламы, чөнки безнең татар ашлары бетеп бара, йорты халык йөрми, безгә акча керми дип, шунда хак булса, шундый мин укыдым аны. Бераз яртылыш инде рәсми рәвештә ул. Менә тегеләр әйткәннәр, әнә фәрдә белән ябалар да, шул кунак килә дә, кемдер шунда мәсәлән, әгәр дә бераз хәмерле эчемлек кулланса, ул шуның белән яши дип. Ул дөрес тә бәлки, менә монда да мин шәһәрдә үзәгендә анда-санда кирип чыган бер ашхана, урыс ашханасы, анда мәсәлән инде ашлар, гади генә ашлар, шул теге борщ дигән, тагы нәрсә дип атыйлар, рассольник дим, солянка дигән, гөмбә ашы, төрле мәсәлән. Алар инде ашарга тәмле, әмма халык бик йөрми. Өйдә ашыйлар маллар. Икенчедән, кем әнә янында бер кешенә базар бар, шуннан киләләр, алар шул вакытта анда-санда бер нәрсә ашап китәләр. Кайсы вакытта кермә, шул урысмы, татармы, хәзер кызганычка каршы айырып та булмый аларны, алар утыралар шунда, хәмер эчемлекләр эчеп утыралар, хатта шул хәмер эчемлеге ашханага файда китереп тора. Чөнки бәяне кытыртып куялар анырга, ала бирәләр. Ансы уңай кеше килде, 100 грамм салды да, фәлән бай акча түләде дә, ул бит инде кибеттән алып урамда шишаның бугазына тотып эчми бит инде. Әйе, шуңа күрә ул кеше төсле кирип эчәсе килә анда. Анда алда ул кибеткә караганда, мәсәлән, 2 хакмы, 3 хакмы, ничек кыйбат инде. Ни дисәң дә, шул файда китерә. Менә шул тагы яңадан кайтсак, таҗик кафеларына, ниләрдә, ашханаларына, анда бит андый нәрсә кулланмыйлар, әмма халык йөри, төрле тәмле ризыклар, төрле маставамы, шул хатта шурпа дигән, төрле алар, мәсәлән, инде ит хакы үсә дә, нитсә дә, алар бәрбер кытыртып бәясен күтәрми. Чөнки бер ягыннан инде сирен әйтсә, мин берсен күзәтеп торам. Алар инде ипи пешергән бераз цех дигән була бар, шундый бар, мәсәлән. Алар самса пешерәләр, хатта тагы нәрсә пешерәләр, анда төрле ризыклар пешерәләр, инде тагы инде кызганычка каршы әйтә алмыйм мин анда. Монда кирсәң, пулау, хатта тагы нәрсәләр, сыйфаты яхшы. Шуңа күрә халык агылып торганда, килеп шул теге сафа дип, шунда теләсәлек буладыр. Хәзер күрмим мен аларны. Шунда йомшак кына диваннар, шунда утырып кеше туклана, тәртип саклыйлар. Хатта аны бу ашхана, инде чайхана булса да, анда ресторан шартлары тудыралар, кеше ташлап китсә, бер сүз әйтмиләр, җыештырып куялар. Менә бу теге кайда шәһәр үзәгендә әйткән, ашхана, анда хәмер эчемлекләр куллана. Анда да хатта шулай китереп бирәләр. Әгәр дә кеше теләмәсә, калдырып китә, савыт-сабаны шунда өстәлдә, аның артыннан җыештыралар. Менә мин шул хайран калып, гаҗәпләнеп, гел уйлап йөрим, ник бездә шулай юк? Ник безнең халкыбыз? Ул бит кемдер әйтер,
Ниндиян айырмасы бар? Орыс айта, какая разница де. Бик зур. Милли аш ул бір ягыннан милли аң уята. Кеше соклана, горурлана үз милләте белән. Шул инде хатта шул үзбәк кафесына кирип, үзбәк чайханасына кирсәң дә, ул инде кардаш халкыбыз, мәсәлән, мин шәһәрнең иске төбәгендә, анда хатта Бешбармак дигән, анда кирип ашыйсың, тәмле, ошый, бер ягыннан сыйфаты яхшы, икенче ягыннан инде тугандаш халкыбыз, инде төрки халкыбыз дип, шулай дип уйлыйсың. Инде мусулман икән сүз дә юк инде, ансы инде гадәттәгечә. Шунда гарьләнеп утырасың. 250 мең, 1 миллионны шириге халкыбызга бер кичкенә генә ашхана, анда да халык бик йөрми. Ни сәбәпле? Мин аны кызганычка каршы әйтә алмыйм, җәмәгать. Шул менә баш ватып, кайсы вакытта йөрисең. Хәзер менә миңа йөгерергә кирәк әле монда. Шуңа күрә мин монда сүндерәм дә, әзергә йөгергәлим әле. Салкынча җил. Шуңа күрә халык теге юлы мин төшергәнем. Инде ашыгыч рәвештә карасам, 1000 кеше караган. Лайклар аз гына, шуны мин аңладым инде бу алар таҗиклар карамагандыр бәлки, чөнки ул татар телендә. Анда таҗик дип сүз кулланса да, бәлки бүтән милләт кешеләр карагандыр. Я шул татармы, я кемме? Шуңа күрә мин аны 1000 кеше карагач 3 көн арасында мин әйтәм, бу инде яхшы инде. Кеше кызыксына, шуңа күрә дәвам итим әле дип, шундый фикердә булдым да, менә хәзер өйдән чыккач, хатта төшердем яңаны. Ничек кабул итерләр белмим, әгәр дә халык кызыксынып кабул итсә, мин бәлки бу теманы дәвам итермен. Чөнки ул һәммә безгә хәзер актуаль бик тема. Туган халкыбызның ризыклары ул. Кызганычка каршы нинди бай безнең төрле Ахмедзяновның төрле татар аш-су ризыклары, шуның янында безнең менә ашханаларыбыз ул дәрәҗәгә ирешмиләр. Кызганычка каршы ни сәбәпле, шуны мин баш ватып йөрим дә. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.